MTV. Сәлем дуслар, Тат Мустова телеканалында яшьлек тавышы тапшыруы. Бер атна вакыт сизелми дә узып китте. Димәк, яшьлек тавышын кабат ишетергә вакыт. Бүгенге чыгарылышта яшь башкаручылар белән музыка турында сөйләшербез. Кем инде музыка тыңлый? Резидентларыбыз кайсы җырчыны үзләренә үрнәк итеп куя? Хәзер барысын да белербез. Сезнең белән мин, Диана Таҗетдинова, башлыйбыз. Яшьлек тавышы хит парады гадәттәгечә бер резиденты белән сау булаша. Әлеге җырны тапшырубыз кысаларында соңгы тапкыр карабыз. Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сүндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Мин Диана Таҗетдинова сезне яшь талантлар белән таныштыруымны дәвам итәм. Бүген тагы бер яшь җырчы хит парадыбызга кушыла. Карыйбыз һәм тавышлар юларга да онытмыйбыз. Төсле кара күзләр әсир итте йөрәкне, сөюләрнең газабына күңелләрем түзәлме? Ашларың арасында кабат адашам, сине күрсәм төшләремдә сөюләрдән саташам.
Karışların arasında seni görsem düşlerimde Karışların arasında Qabat qabat sadaşan seni görsem düşlerimde Seylerde sadaşan Динар Зарипов Deep House, Tropical кебек музыка стильләрен үз итә. Яшь башкаручы татар җырларында яратып тыңлый. Ә менә кемнедер үрнәк алуга Динар каршы. Эстрадада һәр җырчы үзе белән яңалык алып килергә тиеш. Бер төрле җырчылар хәзер бик күп дип белдерде Динар. Keyifler bik o'zgarishar nasharini yasharayik Dushmanlarga sir bermisha o'ynab qilib yashayik O'ynab qilib yashayik ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz dunyoga kelgan biz ekan demak shulay tegishli yerga kelasi vaqtin saylab olmay shul kishi saylab olmay shul kishi ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz Bizda bizda o'ynay bizda kulamiz o'ynay bizda kulamiz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imini zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'imini zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz g'imini zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz Birinchi aprel kuni Qozonning Piramida konsertlar zalын TMTV премиясы гөрләтәчәк. Татар дөньясында мондый тамаша берәү генә. Иң яхшы җырлар һәм җырчылар, заманча формат, искиткеч шоу булар барысы да TMTV премиясы. Яхшы урыннар бик аз калып бара. Ашыгыгыз, ә без хит парадына дәвам итик. Алдагы резидентны каршы алыгыз.
Гомерләрне ашыктырмай икән, ул үзе дә тора үтәргә. Тугры юлдаш сайлый белү кирәк, тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәр өчен, сайла ярның менә дигәнен. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Тормыш юлын бергә үтәр өчен, сайла ярның менә дигәнен. Яшә аннан гомер буйларына, күзләреңнән алмый күзләрең. Гомерләрне ашыктырмай икән, кадерен бел һәрбер мизгелнең. Ике йөрәк бергә тибү кирәк, утлары сүнмәскә күңеленең. Утлары сүнмәскә күңеленең. Утлары сүнмәсә күңеленең. Тормыш кадерен ныграк сизелә. Синең өчен минең кадерледер, минем өчен бары син генә. Утлары сүнмәсә күңеленең. Тормыш кадерен ныграк сизелә. Синең өчен минең кадерледер, минем өчен бары син генә. Гомерләрне ашыктырмай икән, үкенмәслек булсын сыңарып. Язган ярым, назлы ярым булсын, бәхет барсын безгә юл ярып. Бәхет барсын безгә юл ярып. Бәхет барыр безгә юллар ярып. Икәү бер җан бер тән булганда, без бит кунак булып кына. Тик бер яшәү өчен дөньяда. Бәхет барыр безгә юллар ярып. Икәү бер җан бер тән булганда, килгән без бит кунак булып кына. Тик бер яшәү өчен дөньяда. Килгән без бит кунак булып кына. Бер яшәү өчен дөньяда. Алмагачлары дип моңланучы Илназ Шайхетдинов яраткан музыкасы турында сорагач, әлбәттә татар җырлары дип җавап бирде. Илназның ни өчен бу җырны башкаруы хәзер аңлашыла. Әгәр дә сез Илназ өчен тавышлар юлларга телисез икән, 1320 номерына тавыш сүзен һәм 136 кодын юллагыз. Ә хәзер сезне башкаручының үзенә бирик. Шәшәк еттерілі, башқаларға күзді самым, сүзді көргеннен берілі. Алмағашлары, сайры сандуғашлары, сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Алмағашлары, сайры сандуғашлары, сайры, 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 сайры сағындыра башлады.
eşlerinde yaşık dostları birgelep. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma bulsa şunday bulsun, birini bişke bülerlik. Dostlar bulsa şunday bulsun, senin işini ülerlik. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Başkalarga sözü de salmayım, seni görgenden birli. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Dostlarım sizning bilen şad menim köngillerim, qabat şulay şadlık bilen ütseydi ömürlerim. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Ilgiz Zakiyev özünең теләсә нинди музыканы тыңлый алуын әйтте. Башкаручы өчен иң мөһиме музыканың матур һәм колакка ятышлы булуы. Илгизнең яраткан җырчылары юк, ә үзе ул яшьлек тавышында үзгәреш клипы белән катнаша. Игътибар экраннарга. Günlerinin birisinde adaşıp yürgende min seni uçrattım kıyaştay köklerde. Sizdirmeyim birisine yüreğim yansa da min özüm yalgıştım bu turmuş yolunda. Bir günde yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın. Bir günde yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın. Bir günde yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın. Bir günde yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın. Turmuşum o'zgardi, ko'milib shodlikqa, men qabat uyandim, yoz kirdi ko'ngilga,
Ишетсен бар дөнья, гаҗәеп булса да, бәхетем язмышым тик минем кулымда. Бер генә елмаеп, күземә карадың, мәңгегә сөйкелем, калдырдың газабын. Бер генә елмаеп, күземә карадың, мәңгегә сөйкелем, калдырдың газабын. Парадта бәхетем син дип җырлаучы Альбина һәм Илназ Ханафиевларның музыкага карашы бер төрле. Яшьләр икесе дә күбесенчә татар эстрадасы җырларын тыңлый икән. Ханафиевларның яраткан җырчылары арасында Рифат Зарипов, Филус Кахиров та бар. Иҗатыбызда төп максат үзебезнең моңны саклау дип белдерде гаилә башлыгы Илназ. Ә хәзер сүзне Ханафиевларның үзләренә бирик. Тормышымның яме, бәхетем син, рәхмәт булган өчен янымда. Йөрәгемдә сагышлар тарала, сөям сине дигән чагыңда. Яратам, яратам бер бәгырем, үзлеп нәрсәне яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлеп нәрсәне яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Üzülmesin ömürüm jüplere, ağır sözler etmesin canım. Yılma yolu yüzüne күрсәм дә, яктырып китә дөньяларым. Яратам бер бәгырем, үзлеп нәрсәне яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлеп нәрсәне яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Башкаларга әгәр карасаң да, йөрәгемдә уйный бураннар. шулай өзгәләнеп яши икән, мәхәббәт утында янганнар.
Яратам бір бәғірім, үзіліп нәрсені яратам. Син алтыным, Син көмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Яратам бір бәғірім, үзіліп нәрсені яратам. син алтыным, Син көмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Син алтыным, син көмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Айгүл Миндиярова музыка көңілге өтіп кіріге тиеш деген фикірді. Өзім түрлі музыка тыңлайым. Менің үшін жырда сөзлер мөһим ди Айгүл. Яш башқарушының яраткан жырчылары Филус Кахиров һәм Хамдуна Тимергалиева. Айгүл шулай ук шансон стилен үз итә икән. Дәвәти клибын бергәләп карарга тәкъдим итәм дуслар. Киттек. Сине бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк. Агызабыз язгы суда, ак караплар җилкәнедә. Дәвәтием җилкәндә, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без бигрәк, охшаган без бигрәк. Азалия Валиева күбрәк чит ил музыкасын тыңлый. Чит ил җырларында берничә жанрны бергә ишетеп була. Безгә алардан үрнәк алырга кирәк ди Азалия. Яшь башкаручы үзенә үрнәк итеп Дженнифер Лопесны куя. Хит-парадта исә Азалия бәхетле бул җыры белән катнаша. Азалия һәм аның җыры өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Тавыш бирү тәртибе эстә язылган. Менә күрәсезме?
Сез тавышлар бирәсез, ә яраткан җырчыларыгыз җиңүче була. 3нче урын иясе сезнең экраннарда. Очрашканбыз икән димәк бушка түгел. Бындай очрашулар булмый бит әлегел. Синең белән рәхәт дип әйтүләре, буш булмаган димәк минең көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле һәр мизгелем. Безнең кебек паралар булалыр ул сирәк. Синең сулышыңны тоя минем йөрәк. Өндәшми торсаң да бит мин аңлыймын. Тик янымдан гына китмә җаныкаем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәр бер мизгелем. Очрашканбыз икән димәк бушка түгел. Бындай очрашулар булмый бит әлегел. Синең белән рәхәт дип әйтүләре, буш булмаган димәк минең көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәр бер мизгеле. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем, минем сабыр гөлем. Бәхетле бул бүген, тоеп шатлыкларның һәр бер мизгеле. Тоеп шатлыкларның һәр бер мизгеле. Бәхетле бул, бәхетле бул, бәхетле бул. Хит парадның киләсе катнашучысы Диана Гизатульна фикеренчә, кеше бер генә төрле музыка белән шикләнмәскә тиеш. Башкаручы һәр вакыт яңа җырларны, яңа стильләрне күзәтеп барырга кирәк дип уйлый. Яшьлек тавышында яшь башкаручы тыңла йөрәгеңне җыры белән катнаша. Карыйбыз. Менә шулай 2нче урынга да килеп җиттек. Каршы алыгыз. Кашып йөрсәң дә син, булмый кашып үзеңнән. Сүзләр белән әйтә алмасаң да, яратуың күрәм күзеңнән. Тыңлайлы, тыңлай йөрәгеңне, ниләр сөйли, ниләр кичерә. Яшермәс
Гашык йөрәкне тыйып булмый тызакка. Синең җылы карашыңны тоям, булсаң да син миннән еракта. Барыр сиңа җырларым, йөрәгемнән чыккан көйләремә салынгандыр бөтен моңнарым. Тыңлай йөрәгеңне, ниләр сөйли, ниләр кичерә. Яшермәсин бәлки кем белә. Яшермәсин зинһар хисләреңне, бәхетеңдер бәлки кем белә. Бәхетеңдер бәлки кем белә. Легендар Гафуй Тиркәм җырына яңа сулыш эргән Илинаның яраткан җырчысы Салават Фатхетдинов. Башкаручы әлеге артистны татар эстрадасының символы дип саный. Әмма үзенә үрнәк итеп Илина Элвин Грейны куя. Элвин Грей бик тырыш кеше, һәм аның тырышлыгы үз җимешләрен күрсәтә дип сөйләде Илина. Яшьлек тавышының абсолют лидеры сезнең экраннарда.
Татар эстрадасына тәүге адымнар ясаучы җырчыларны тупланган Яшьлек тавышы хит парады ахырына якынлашты. Сезгә бик күп яхшы музыка теләп, мин Диана Таҗетдинова бүгенгә сау булашам. Төгәл бер атнадан очрашырбыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.